Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Донецк һәм Луганск өлкәләреннән килүчеләргә әлмәтләрдә ярдәм итә. Беренче необходимости булган әйберләр җыйдык. Эшләп тапкан акчаны җиңел югалткан кыргылдарлар йокламый. Әлмәт полициясе бүлеге эшкә чакыра. Без бик яратып хезмәт итәбез, сез дә үзегезне сынап карагыз. Шушы көннәрдә Татарстан Донецк һәм Луганск өлкәләреннән качакларны кабул итте. Алар өчен Казанның Ливади, Васильевский, Яршалы шәһәрендәге Жемчужина санаторийларында вакытлыча яшәү урыны әзерләнгән. Әлмәттә дә авыр хәлдә калган бу кешеләргә ярдәм итү оештырылган. Хәйрия акциясының барышы белән Алсу Әмирова танышып кайтты. Әлмәт сәүдә икътисад техникумы педагоглары һәм гомуми эшләр буенча коллективы авыр хәлдә калган Донбасс һәм Луганск халкына ярдәм итәргә кирәк дигән фикерне күтәреп ала. Һәм бер көн эчендә кирәкле продуктларны әзерләп, тортмаларга тутырып та куялар. Туган якларын вакытлыча калдырып, Россия төбәкләренә килүчеләр арасында күбесенчә балалар һәм хатын-кызлар булуын истә тотып, ярдәм итүчеләр посылкаларга балалар ризыгы, сок, консерв һәм гигиена кирәк-яраклары да куйганнар. Донецк һәм Луганск өлкәсеннән килүче кешеләргә безнең коллектив бүләкләр җыйды дияргә, бүләкләр, продуктлар, киемнәр, шундый беренче необходимости булган әйберләр җыйдык. Без аны хәзер җыеп итәбез Единая Россия оешмасына. Шуннан инде ничек анда үзләре уйлашырлар, шунда җибәрерләр килүче кешеләргә. Студентлар советы да укытучыларына булыша. Алар өстендә продуктларны алып кайту, тутыру, кирәкле урынга алып бару. Бүген без ярдәм җыярга булышабыз һәм торгово-экономический техникумы студентлар читтә калмадылар. Әлмәт сәүдә икътисад техникум башлаган эстафетага теләгән һәр кеше кушыла ала. Зок саклана торган азык-төлек һәм гигиена әйберләрен Шевченко урамы 62-нче йорт адресы буенча урнашкан пунктка китергә мөмкин. Алсу Әмирова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 25 февраль көнне 18 сәгатьтә Ленин урамы буенча 112-нче йорт ишек алдында юл транспорт һәлакәте була. 30 яшьлек Ford Focus автомобиле йөртүчесе ишек алды территориясы буйлап барганда җәяүлегә өстенлек бирми һәм аны бәрдерә. 9 яшьлек баланың якынлашып килүче транспорт чарасы булмавына инанмыйча тукталган машина артыннан юлга чыгуы була. Бәхеткә ул исән. Юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә җәяүле хастаханәгә озатыла. Врачлар тикшергәннән соң аны өенә җибәрәләр. Әлмәттә яшәүче 61 яшьлек ханым инвестицияләрдә акча эшләргә теләгән кыргылдарларга юлыккан. Эшләп тапкан акчаны җиңел югалту кыйссасын Алия Бәйрамалова белә. Агымдагы ел башында зыян күрүче социаль шелтәрләрдән эшләү турында белдерү таба һәм үзенең телефон номерын калдыра. Аңа 20 көннән шалтыраталар. Шалтыратучы үзен Алина дип таныштыра һәм ханымга инвестициялар белән шөгыльләнергә тәкъдим итә. Әмма керем алу өчен кертемнәр кирәк була. Аңа тест-драйв узарга һәм зур булмаган сумма акча кертергә тәкъдим итәләр. Хатын 15 000 сум акча кертә. Махсус кушымта урнаштыра һәм аның акчалары эшләвен күзәтә. Әлеге сумма чыннан да артуына инанып 8 февральдә хатын мошенниклар хисабына тагын 40 000 сум акча күчерә. Соңрак зыян күрүчене $1000 акция сатып алырга һәм бүләккә $200 алырга күнектерәләр. Хатын 46 000 сум акча күчерә. Сумманың бер өлешен кредитка рәсмиләштерә. Икенче көнне мөрәҗәгать итүче билгесез затларга 300 000 сум акча җибәрә. Алга таба билгеле схема буенча аферистларның үгет-насихәтләрен тапшырып, ханым көн саен аларга төрле суммалар күчерә. Һаман да кредит рәсмиләштерә. Тик мошенниклар һәр тапкыр төрле хәйләләр таба һәм аның күбрәк акча күчерүенә күндерә тора. Янәсе акча кирәкле счетка артык акча түләп, яки системаны үзү аркасында килеп җитмәгән һәм башкалар. Түләү көнендә алар хатын-кызга акчаны инкассаторлар үзләре алып килә дип белдерә. Тик моның өчен тагын 25 500 сум акча күчерүне сорый. Ул вакытта зыян күрүченең андый акчасы булмый. Моны белеп, аферистлар элемтәгә керүдән туктый. Хатын алданганын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта җинаять эше кузгатылу мәсьәләсе хәл ителә. Җайлы акча эшлим дип нинди генә хәйлә уйлап тапмый бу кыргылдарлар. Чираттагысының кино төшерерлек сюжеты бар. Әлмәттә яшәүче бер ханым банкның намуссыз хезмәткәрләрен эзләү буенча махсус операцияләрдә катнаша дип уйлап, кыргылдарлар карамагына эләгә. Полиция бүлегенең кизү частенә мошенниклык факты турында гариза белән Әлмәттән 56 яшьлек хатын-кыз мөрәҗәгать итә. Аңа билгесез номердан шалтыратып үткәрелә торган махсус операция турында сөйлиләр. Шалтыратучы үзен Анастасия дип таныштыра һәм ул банкның куркынычсызлык хезмәткәре булуын аңлата. Чараның максаты үз хезмәткәрләренең намуслыгын тикшерү.
Анастасия зыян күрүшегә хатын кызның банк картасыннан акча алырга теләүләре турында хәбәр итә. Пенсионер ханым законсыз рәвештә акча күчерергә омтылу турында ишетеп, җинаятьчегә ышана һәм аның барлык инструкцияләрендә үти. Хатын шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсендә урнашкан якындагы банкоматка барып, мошенникларга 85 мең сум акча күчерә. Шуннан соң шалтыратучы күрсәтмәсе буенча банкка барып 130 мең сум күләмендә кредит рәсмиләштерә. Бу кредитны да хатын салдырып мошенникларга күчерә. Икенче көнне Анастасия яна шалтыратып зыян күрүшенең балалары турында кызыксына. Бу сөйләшү хатын кызны сагайта һәм ул шалтыратучының мошенник булуын аңлый. Полиция хезмәткәрләре тарафыннан җинаятьченең шәхесен һәм урынын билгеләүгә юнәлдерелгән кирәкле оператив эзләү чаралары үткәрелә. Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Бәйрәмалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Халыкның иминлеген һәм хукук тәртибен эчке эшләр органнары бүлекчәләре тәэмин итә. Анда эшләүче хезмәткәрләр җәмгыятькә куркыныч тудыручы хукук бузуларны булдырмас өчен даими эш алып бара. Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенә эшкә чакыралар. Әлмәт полициясе бүлеге нинди вакансияләр тәкъдим итүен алдагы сюжетта карый аласыз. Россия Ичке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге урта тулы һөнәри югары белемле гражданнарны полициягә эшкә чакыра. Бүгенге көндә безгә участковыйлар, патруль пост хезмәте полицейскийлар, тикшерүчеләр, дознавательләр һәм баш хисапчы кирәк. Хезмәткәрләргә Россия Ичке эшләр министрлыгының Казан юридик институтында бушлай белем бирү мөмкинлеге бирелә. Шулай ук белем бирү учреждениесендә хезмәткәрләр бүлектә башлангыч һөнәри белем алу өчен 3 ай стажировка үткәннән соң җибәрелә. Шулай ук 55 тәүлеклек еллык түләүле ял каралган. Урта башлангыч состав вазифасындагы хезмәткәрләрнең эш хакы 35 мең сумнан башлана. Эчке эшләр бүлегенә 18-дән 40 яшькә кадәрге гражданнар кабул ителә. Кандидат физик яктан сәламәт булырга тиеш. Аңа психологик тест үткәрелә. Россия Ичке эшләр органнарында хезмәт итү берничә өстенлек бирә. Алар турында тулырак мәгълүматны Мәрҗани урамы 84-нче йорт адресы буенча урнашкан полиция бүлегенең 406-нчы кабинетында белергә була. Без бик яратып хезмәт итәбез, сез дә үзегезне сынап карагыз. Алия Бәйрәмалова, Вероника Ряпова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирдә Ознакай урманчылары елга нәтиҗә чыгара. 21 елда күрсәткечләребез бик яхшы. Шананы җәен, арбаны кышын әзерлә, язгы чәчүгә әзерлек бара. Импортный трактор скалда сөйткән пока запчасти юк хакында тора. Туры сүзле, үткер күзле Татарстанның ат казанган артисты Римма Гайсина бенефиска әзерләнә. Бик нык сөйләсәм килмәгәндә җылмаеп китәргә тырышам. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Ознакай урманчылыгы һәм Ознакай урман хуҗалыгы хезмәт коллективларының 2021 елда эш нәтиҗәләре һәм 2022 елгы янгын куркынышы һәм урман культуралары сезонына әзерлек турында киңәшмәсе уздырылды. Әлеге чарада Татарстан Республикасы урман хуҗалыгы министры Равил Күздюров та катнашты. Теманы Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Узган ел Ознакай урман хуҗалыгы саллы юбилеен 90 еллыгын билгеләп үтте. Аның составына 5 урманчылык керә. Урман фонды җирләренең гомуми мәйданы 46 гектардан артык. Узган ел зур эш башкардык. 2000 гектарга якын үсентеләр утыртылды дип билгеләде үз чыгышында урманчылык җитәкчесе Рафис Галиуллин. В рамках акции «Чистые леса Татарстана» из года в год увеличивается численность участников, которые неравнодушны к легким планеты. Корылык һәм эсселек аркасында янгын куркынычсызлыгына аерым игътибар бирелгән. 1000гә якын кисәтү чарасы үткәрелгән. Яңа минераллаштырылган полосалар яңартылган. Урман хуҗалыгы министры Равил Күздюров Ознакайның урманчылык хезмәтенә югары бәя бирде. Работы лесников и лесничества Ознакаевского района, надо сказать, что отметить положительную динамику. Ознакай урман хуҗалыгы үсешендә уңай динамиканы билгеләп үтәсем килә. Монда район җитәкчелеге һәм халкы белән тыгыз элемтә сизелә. Урманчылык үсешенә игътибарлы булган өчен район җитәкчелегенә рәхмәтемне җиткерәм. Татнефть компаниясе программасын тормышка ашыру кысаларында Ознакай районында 1700 гектар җирдә агач утыртылды. Башкарылган зур хезмәт өчен шәхсән Наил Өлфәт улы Мәгановка зур рәхмәтемне җиткерәм. И благодарим Наил Ульфатовича Маганова, генерального директора. Алга таба утырышта агымдагы елга зур планнар билгеләнде. Барлык урман хезмәткәрләренә, аларның җитәкчеләренә үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Алар эшләй бердәм, бер команда булып эшлиләр. Аллага шөкер, 21 елда күрсәткечләребез бик яхшы.
Шуңа күрә инде урманнарыбызны сакладык, әле яңа агачлар, урманнар утырттык. Шушы Татнефть программасы буенча да Наил Фатович Магановка бик зур рәхмәт. Андый программа ул бездә районда Азнакайда гына. Менә узган елны 1650 гектар утырттык, быел 1700 гектар утыртырга планлаштырабыз. Шуңа күрә бергә эшләргә, Алла бирсә. Азнакайда урман фондын саклау һәм киңәйтү буенча эшләр дәвам итәчәк. Киләчәктә урман янгыннары станциясе төзергә планлаштыралар. Бу карарны министр да хуплады. Шулай ук ул урман янгыннарын кисәтү ел әйләнәсе булырга тиеш дип билгеләп үтте. Җыелыш ахырында урман хуҗалыгының һәм урманчылыкның актив хезмәткәрләренә медальләр, рәхмәт хатлары һәм бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Кемдер бүлә, кемдер бая, кемдер намус белән халык турында кайгырта. Дөньяда барган вәзгыятькә карамый, ил көнне кайгыртучылар арабызда шөкер җитәрлек. Ул да булса укытучылар, табиблар, авыл хуҗалык хезмәтчәннәре. Соңгылары яз сулышын тыеп айруча да тырыша, чөнки аларның җилкәсендә халыклар туклыгы иминлеге. Теманы Рәдифә Ногманова дәвам итә. Шонаны җәйен, арбаны кышын әзерләде халык. Кешүчәт хуҗалыгында да бу хакта яхшы беләләр. Чәчү башланырга 2 айдан артык вакыт калса да, биредә инде авыл хуҗалыгы техникасын тулысынча ремонтлап әзерләп куйганнар. Районда кешүчәт авыл хуҗалыгы предприятиесе белгечләре кытлык булмаган бердән-бер җәмгыять дисәм дә ялгышы булмас. Биредә үз вакытында аларны хуҗалыкка җәлеп итә алганнар, саклап та калганнар. Шуңадырмы эшләре дә ару гына бара. Узган ел корылыгыннан алдагы азык запаслары коткарып, 1100 баш мөгезле эретерлекне югалтуларсыз гына кышлатып килешләре. За техникам бар, вид врачым бар, за фирмам бар, Аллага шөкер. Терлекчелеккә килгәндә инде башка отрасларга килгәндә шулай агрономнар, инженерлар барсы да эшләп киләләр. Барсы да матур һәрберсенең үз урыннарының эшләре бар, урыннарының эшләрен белеп эшлиләр. Узган ел сезонын ябуга ук биредә трактор чәчүлек комплексларын ремонтлап, быелгы язга әзерләп тә куйганнар инде. Техникаларны бөтенләй тулаем диярлек ясап бетердек, барын берничә тракторыбыз калды. Бер импортный тракторыбыз калды, сүткән пока запчасти юк хакында тора. Аларны әле вакытыбыз бар, эшләп бетерәбез. Тормалар, силкалар, чәчү агрегатлары, культиваторлар барсы да уже бүгенге секендә әзер. Шуның өстенә 2 истәмә тырма агрегаты алынды. Корылыкка чыдам яңа сорт будай белән бер рәттән биредә ашламаларны да әзерләгәннәр. Горючиебыз инде 2нче елга җитәрлек алып куелды. Яз башыннан язгы чәчүгә җитәрлек, аннан соң инде Алла теләсә льготный топливо булса, аннан мөмкин алырбыз күпмедер өлешен. Удобрение килгәндә инде удобрение тоже шулай 100% күләмендә алынып куелды. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча 2022 ел уңышына көзге уҗымнарны да тукландыруны исәпкә алып, һәр гектарга 26,3 кг минераль ашлама кайтартылган. Авыл хуҗалыгы предприятиеләрендә бүген 369 трактор, 98 бөртек җыю һәм 31 азык әзерләү комбайны исәпләнә. Бүген язгы чәчүгә җәлеп ителәчәк техниканың әзерлеге 87% тәшкил итә. Рәдифә Ногманова, Марат Хәлиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Аның турында туры сүзле, үткер күзле диләр. Нинди генә роль булуга карамастан, ул сәхнәдә аны үзе аша уздырып, җиренә җиткереп эшли. Сүз Татарстанның атказанган артисты Римма Гайсина турында. Алтын юбилейына җиткән Римма ханымның бу көннәрдә бенефиска әзерләнеп йөреше. Тыгыз эш графикында урын табып, ул безнең иҗат төркеменә дә вакыт тапты. Римма ханым Гайсина Әлмәт Татар дәүләт драма театрына көндә бер вакытка килергә гадәтләнгән. Килеп үз башын алыштыруга ук бию залына юнәлә. Анысы да студент чактан ук тәрбияләнгән. Римма апа Алабуга агарту училищесының хореография бүлеген тәмамлый һәм Әлмәткә еллама буенча эшкә кайта. Горький клубында эшли башлаган кызны Әлмәт театрына биюләр кую өчен чакыралар да күмәк сәхнәдә катнашыр өчен гастрольләргә озаталар. Шуннан бирле хореограф, артист булып китә һәм менә инде 30 ел сәхнәдән төшкәне юк. Сезнең сәхнәдәге образларыгыз ашада уен көлкеле, шау-шулы, кайгы хәсрәт белмәс, шундый оптимист кеше буларак тамашачы белә, таный һәм ярата дип әйтеп уйлыйм, бу чынлыкта да шулаймы? Ничек әйтим икән? Тормыш бит инде ул. Тормыш бит инде ул ташатлык кына түгел. Аннан үзеңнең кайгы хәсрәтләрең белән бер кайчан да минем кешенең кәефен төшерәсем килмәй. Кемгә кирәк? Чөнки кемдер килеп миңа зарланып, үзенең көндәлек сөйли торган хәсрәтләрен сөйли башлый икән, минем кәефем төшә.
Шуңа күрә кешенең кәефен төшерәсем килмәй, бик нык сөйләшәсем килмәгәндә җылмаеп китәргә тырышам. Аның өчен сәхнәдә тудырган образларның олысы кешесе юк. Кайсына гына алынса да, Татарстанның атказанган артисты эшен җиренә җиткереп эшли. Авыл баласының асылы башкага риза түгел, ди ул. Миңа калса төп рольдән дә уйнавы җиңелрәк әйбер юк. Әйе, тартырга кирәк бөтен спектакль синнән тора. Әмма да бит «Короля играет свита» дигән әйбер бар. Ни өчен иң җайлысы ди мине төп рольне? Чөнки 5, 10, 15, 20, 30 кеше синең ролең өчен эшләргә мөмкин. Ә менә шушы 35 кеше арасында синең ул кичкенә генә ролең ничектер бер күренеп калу өчен аның өчен бик күп эзләнүләр кирәк. Мин үзем бик күзәтүчән кеше. Үзе турында үзе генә түгел, аны белүче хезмәттәшләре, дуслары, якыннары да туры сүзле диләр. Максатчан, гадиллекне ярата һәм ялганны сөйми. Мин Путин кебек. Мин бөтенесен дә гафу итәм, әмма бер әйберне дә онытмыйм. Үзен формада тотар өчен физик күнегүләр яклы. Янәшәсендә булган башкаларны да сәламәт яшәү рәвешенә өндәргә тырыша. Хәрәкәттә бәрәкәт. Римма апа Гайсинның тормышы дивизионнәк менә шулай. Кыш көненә операция кичергән Римма апа төрле чыганаклардан күнекмәләрне укып карап чыкканда, үзендә сынап, шушындый комплекс булдырган. Һәм иң беренче һәм дөрес фикере, миңа ул бик ошады. Тормыш яки шир тезегезгә килеп сугып, дүрт аякка бастырганчы, үзегез дүрт аякланып, алга таба барыгыз ди. Алтын юбилейна җиткән Римма ханым Гайсина тамашачылары каршына 4 мартта кабат чыгачак. Бу кичтә үзе яратып уйный торган спектакльдән тыш тамашачыларга сюрпризды әзерләгәннәр. Тамаша 18 сәгатьтә башлана, очрашу урыны театр. Радифа Нугманова, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Коймак төрле халыкларның иң яраткан ризыкларының берсе. Аны руслар да, чуашлар да, мари, удмурт, татарлар да бик яратып пешерә һәм ашый. Бигрәк тә камыр ризыклары куллары аш-суга ятып торган кешеләрнең уңа торган була. Шундыйлар белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Иң беренче эш шуннан башлана, хатын-кызның кухнядагы эше. Җәмилә апа Мырзахановның коймаклары кичүчәттә яшәүчеләрнең генә түгел, бирегә юллары төшкән кунакларга да таныштырмаган. Резадин Фәхретдинның туган авылы белән танышырга килгәннәр өчен сыйлы кабул итеп булдымы? Димәк, анда Җәмилә апаның да кулы кергән дигән сүз. Әни әйтә торган коймак ныгытып тугалаганны ярата дидер. Ныгырак тугласаң, ныгырак бутасаң, коймакның төйре дә булмый, дәме дә була дитерган яни. Пешекче булып авыл мәктәбе ашханәсендә эшләгән Җәмилә апа авыл халкына хас булган бөтен тәм-томны да пешерә. Милләтебез күрке булган камыр ризыклары уңсын өчен төп шарт аны озак базу һәм кимендә 40 минут ял иттереп тору ди уста. Шул исәптән төшек коймакны да. Менә моңарга бер пашка кефир салдым. Кибеттән менеп кефир. Моңарга әзгенә бер менә шушы кашык белән кашыкка якын песок салдым. Әзерәк кенә шеметеп инде кулга шеметеп тоз салдым. Да әйбәтләр күкәй. Күкәй салдым. Моңарга 2 күкәй тугладым мин. Башта күкәйне аерым савытта әйбәтләп туглыйсың. Ныгыттырып нигә мәсәлән күпертәсең әйбәтләре. Аннан соң менә монда камырга саласың. Камырга түгел әле нигә? Камыр ун салганчы. Аны әйбәтләп туглыйсың ныгыттырып. Нигенә пешерергә алынсагыз да, күңел җылысын һәм ихлас теләкләрегезне кызганмагыз. Аш-су остасының төп киңәше әнә шул. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген политехник техникумда калабызның урта уку йортларының студент кызлары арасында волейбол буенча ярышлар узды. Бу студентлар спартакиадасы кысаларында узучы ярышларның чираттагы туры. Ярышлар үзләре уку елы башында ук старт алды. Сентябрьдән майга кадәр егет һәм кызлар иң спортчан уку йорты исеме өчен 8 төрле ярышта көч сынаша. Турнир таблицасында урта һәм югары уку йортлары нәтиҗәләре аерым исәпләнә. Кызлар һәм егетләр шулай ук аерым зачетта. Урта махсус белем бирү уку йортлары арасында узган волейбол ярышлары медицина күллияты кызлары беренчелекне алды. Көмеш призерлар физик культура колледжи студентлары. Мактаулы 3нче урында политехник техникумда укучы кызлар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыйк.